Май бәйрәмнәре бакчачылар өчен киеренке, шулык вакыты күңелле мәшәкатьләр вакыты. Бакча кишерлекләрендә кызу эш бара. Агач үсентеләрен, үсемлек орлыкларын, бәрәңгене, койчан ничек утыртырга? Үсемлекләрне корткычлардан, кимерүчеләрдән ничек сакларга? Татарстан радиосының иртәнге турыдан-тур эфиры шушы һәм бакчачыларны кызыксындырган башка мәсьәләләргә багышланды. Россельхозцентр үзәгенең Татарстандагы филиалы лабораториясе җитәкчесе Айгөл Габдрахманова барысы турында да тәфсилләп сөйләде, радио тыңлаучыларның күп санлы сорауларына җавап бирде. Безнең кайбер сорауларга да ачыклык кертте. Айгөл ханым, хәерле иртә. Хәерле иртә, исәнмесез? Агач үсентеләрен кайчанга кадәр утыртырга ярый? Агач үсентеләрен 15 майга кадәр утыртып бетергә киңәш итәбез. Һәм кайдан алырга була дигән сорауга, әлбәттә инде тикшерелгән һәм безнең шартларда үстерелгән үсентеләрне алырга киңәш итәбез. Безнең республикабызда хәзер үсентеләрне үстереп кешеләргә тәкъдим итүче оешмалар бар. Мәсәлән, Питреш саженцылары дип атала инде алар. Безнең шулай ук Буа районында фермерлар шөгыльләнә. Менә шушындай үзебезнең республикабызда үстерелгән оешмалардан алган очракта, беренчедән алар инде әлбәттә без культуралар белән ялгышмаячакбыз, икенчедән бу инде безнең табигать шартларына яраклаштырылган үсентеләр булып торачак. Яшелчә үсентеләрен чәчү яки утырту өчен кулай вакыт кайчан? Нәрсә әйтәсе килә? Бу очракта әлбәттә туфракның никадәр дәрәҗәдә җитлегүенә карарга кирәк. Без инде теге халык әйтә, яз чәчсән сазга чәч дип, әмма туфракның әлеге вакытта без җылынмавын күз алдында тотабыз. Әмма мәсәлән, кишер кебек культурага менә бу дымлы туфрак әлбәттә кирәк. Кишерне чәчеп куйсан зыяны булмас. Ә инде мәсәлән, бәрәңге кебек культураларны әлегә туфрак җылынмаган килеш утыртырга киңәш итмибез. Менә монда инде әлбәттә культураның салкынга никадәр дәрәҗәдә торучанлыгын күз уңында күзәтеп, шуннан соң гына эш итәргә киңәш итәбез. Сортлы бәрәңгене кайдан алырга мөмкин? Монда иң беренче инде безнең менә бу сортлар буенча зур эш алып бара торган безнең фәнни тикшерү институты эшләп килә. Алар инде безнең менә бу бәрәңге сортларын алардан алырга мөмкин. Шулай ук безнең мәсәлән Биектау районында шулай ук менә бу бәрәңгеләр белән шөгыльләнә торган хуҗалыклар бар. Һәм тагын бер генә әйтәсе килә, бүгенге көндә безнең менә ул инде безнең базарларга үтеп керә торган безвирусный картофель, ягъни вируссыз үстерелгән мини-клубнилар, аларны алып үстерергә мөмкин. Әмма шуны истә калдырырга кирәк, бу мини-клубниларны беренче елны үстергәндә без ашарга дип инде үстермибез, аларны бары тик орлыкка әзерли алабыз. Бәрәңге орлыгын нәрсә белән эшкәртеп утырту отышлы? Күз уңында тотарга кирәк. Инде менә бу теге күп кеше инде Колорадо корты белән көрәшергә теләми. Теге ул бит инде сезон дәвамында 2-3 тапкыр эшкәртергә кирәк. Әгәр дә инде теге Колорадо корты белән вегетация чорында вакыт әрәм итмим дигән кешегә әлбәттә эшкәртергә була, бәрәңгенең үзен эшкәртеп утыртырга киңәш итәбез. Моның өчен безнең химик препаратлар бар, име? Инде авыртуларга каршы эшкәртеп утыртырга булса, монда шулык биологик препаратлар белән эшкәртергә киңәш итәбез. Һәм инде әлбәттә һәрбер кешенең үз кулында булган шимал, ул безнең көл, ул беренчедән безнең бик яхшы антисептик булып тора, икенчедән ул безнең бик яхшы ашлама булып тора, бигрәк тә бәрәңгегә калий кебек микроэлемент бик кирәк. Колорадо коңгызын юк итүче бөҗәкләр үрчетү эше ничек бара? Әлбәттә дәвам итәчәк. Бу безнең падизус дигән файдалы бөҗәк. Узган ел тикшерү без ачык территорияда инде үткәрдек. Менә бу тикшерү эшләрен, әгәр дә падизусны 1 квадратный метрга 5 экземпляр
белән чыгарып, һәм менә бу колорадо коңгызы йомырка салу фазасында аларны чыгарган очракта, менә бу колорадо коңгызына каршы көрәшергә мөмкин менә шу бөҗәкләрне падизус дигән файдалы бөҗәкне чыгарып. Ул безнең менә шушы теге хищник булып тора инде. Ул безнең колорадо коңгызын йомыркасын һәм аның личинкаларын юк итәргә сәләтле. Ягъни ул аның белән туклана. Айгөл ханым, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Россельхозцентр үзәгенең Татарстандагы филиалы лабораториясе җитәкчесе Айгөл Габдрахманова белән әңгәмә карадыгыз.